Тапшыруның чираттагы матур котлау сәламе Иске Кулат районы Урта Терешка авылына аша. Бүген үзенең 25 яшьлек матур юбилейлы туган көнен батыр егет Хамзин Илнар Раил улы каршылый. Аны онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Раил Хакимович, әнисе Наиля Абдулхаковна, әбиләре Бәлхия Софиулловна һәм Разия Ибрагимовна белән барча туганнары да котлыйлар. 1995 елның матур җәй айы, уңышлар пешеп өлгергән мәлдә безнең гаиләгә олы шатлык өстәп бердән-бер улыбыз Илнарыбыз дөньяга аваз салды. Кичә генә атка атланып чабып йөргән малай бүген килеп 25 яшьлек егет булды. Балабыз башлап мәктәп, аннары Иске Кулатка механика технология техникумында белем алды. Бүгенге көндә ул Сызрань шәһәрендә хезмәт итә. Бик еш яныбызга кайтып, бар эшебездә дә олы ярдәмчебез булып тора. Улыбыз, кадерлебез, сине юбилеең белән котлыйбыз. Иң мөһиме исәнлек, саулык, озын гомер, бик бәхетле тормыш юлы телибез. Игелекле, тәүфыйклы бул, гел шулай алга куйган максатыңа ирешүчән бул. Озын тормыш юлында изге кешеләр генә очрап торсын, эшләрең гел уң булсын. Бу теләкләргә әбиләрең дә кушыла. Без сине бик яратабыз, сиңа ышанабыз, терәгебез булсаң иде балам. Бар җирдә дә сиңа гел уңышлар юлдаш булсын. Без сиңа ышанабыз, кадерлебез. Тәүге җимешем син, улым минем, йөрәгемнән төштең өзелеп. Бу дөньяга син килгәннән бирле яшим улым бары син диеп. Бүгенгедәй күз алдымда синең биләүдәге сабый чакларың. Елаган һәм көлгән вакытларың, тәүге тапкыр тәпи атлавың. Әле генә түгел идемсең, бакчаларга сине илткәнем. Узып киткән мәктәп еллары да сизми калдым үсеп җиткәнең. Бүген тулды сиңа 25 яшь, тәбриклибез ихлас күңелдән. Хатирәләр били күңелемне, хисләр ташы йөрәк түреннән. Кечкенәдән безнең горурлык, йөзаклыгы булдың син улым. Моннан соң да шулай акыллы бул, якты булсын синең барыр юлың. Укуда син гел алдынгы булдың, өебездә безгә төп терәк. Бәхетләрең мулдан булсын балам, безнең өчен бары шул кирәк. Тырышлыгың югалтмыйча улым, гомер үрләренә сукмак сал. Сынауларга бирешмәскә өйрән, тик намуслы кеше булып кал. Җаның сөйгән һөнәреңне сайлап, тырыш улым кеше булырга. Гомерең буе сакчы фәрештәләр канат җәйсә иде юлыңда. Сәламәтлек бирсен сиңа Ходай, күңелеңә иман, изгелек. Ә без сиңа матур теләк теләп, фатихабыз бирик сөенеп. Ышанабыз улым, насыйп булса, ышанычны безнең акларсың. Киләчәктә безгә терәк булып тормыш юлларыннан атларсың. Озын гомер бирсә иде Ходай, кабул булса иде теләкләр. Һәр минутта улым, һәр мизгелдә син дип тибә безнең йөрәкләр. Насыйп булсын исән сау булып, синең өчен сөенеп яшәргә. Улым минем, таянышым диеп, горурланып сиңа дәшәргә. Кадерле Илнар, 25 яшь дөрестән дә бик дәртле һәм матур вакыт. Якыннарыңның бар теләкләре чынга ашсын. Шушы ялкынлы, чыңлап торган яшьлек мизгелеңнең бар ямен һәм тәмен татып яшә. Бәхетле бул берүк.
шартларыга